Сәлем, дуслар. Шаян ТВда кешке әкиятләр вакыты җитте. Бүген мин сезгә бик кызык әкият сөйләячәкмен. Ширмага ясалган юлбарыс турында булачак ул әкият. Корея халык әкияте ул. Көннәрдән бер көнне бер шәһәргә яңа башлык куйганнар. Бик таләпчән һәм бик буйсындыручан булган ул кеше. Эшли башлагач та янына укымышлы кешеләрне чакырта башлаган. Һәм үзенең хезмәткәрләренә акыллы кешеләрне эзләп табырга кушкан. Иң беренче итеп бер малайны алып килгәннәр. Корсына бәләкәй генә малай бастырып куйгач, башлык кычкырып җибәргән. Бу кечкенә малайны каян таптыгыз? Каян килсә, шунда китсен. Ә хезмәткәрләр буйрыкны ишетмәгән төсле басып торалар икән. Нәрсә монда катып торасыз дип кычкырган башлык. Бу шәһәрдәге иң акыллы кеше. Бер генә олы кеше дә аның белән ярыша алмый. Әгәр дә бай гаиләдә туган булса, ул шәһәр башлыгы булган булыр иде, дигән өлкән хезмәткәр. Нәрсә сөйлисез сез? Ничек шушы бала шәһәр белән идарә итә алсын? Әгәр дә ул сез әйткәнчә үк акыллы булмаса, җәзага тартам. Хезмәткәрләр куркудан калтырый башлаганнар. Ә малай башын күтәргәндә болай дигән: "Яхшы, сорауыгызга җавап бирә алмасам, мине җәзага тартырсыз." Башлык хезмәткәрләренә боерык биргән. Тегеләре юлбарыс рәсеме төшкән ширма белән бау китергәннәр. Шуннан башлык малайга эндәшкән: "Син бау белән бу ширмадагы юлбарысны тота аласыңмы?" "Әлбәттә, сезнең әмерегезне үти алам", дип җавап биргән малай. "Мин юлбарысны ишек төбендә көтәм. Ә сез, әфәндем, аны миңа таба куыгыз. Мин баудан элмәк ясап, аны юлбарысның муенына ташлармын." Башлык малайның тапкырлыгына шаккатып кычкырып җибәргән: "Син акылдан яздыңмы әллә? Ширмага ясалган юлбарысны ничек куып булсын инде? Рәсемдәге юлбарысның муенына ничек бау ташлап булсын?" дип көлгән малай. Бу сөйләшүне ишеткән хезмәткәрләр рәхәтләнеп көлгәннәр. Ә малайның зиһененә шаккаткан башлык бүлмәдән үк чыгып киткән ди. Менә шулай, дусларым, акыллы сүзгә ни җитә дип юкка гына әйтмәгәннәр бит. Ә бүгенгә яхшы күтәренке кәеф теләп, мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!